Исәнмесез? Сез Татарстан 24 каналында полиглот тапшыуын карыйсыз. Сезнең белән мин, Гөлүсә Сынгатуллина. Бүгенге тапшыуыбызда Татарстаныбызның кызыклы авыл исемнәренә күзәтү ясарбыз. Авыл атамаларының каян килеп чыгышларына, мәгънәләренә төшенербез. Кызыклы риваятләр белән дә танышып үтәрбез. Татарстан Республикасы Опас районында Аю Кидергән исемле авыл бар. Географиясына күз салсак, авыл район үзәге Опастан 36 чакрым ераклыкта урнашкан. Википедиядагы мәгълүматлар авылда 150гә якын халык барлыгы турында сөйли. Аю Кидергән авылы 18нче йөз чыганагында һәм Александр Артемьев китабында да искә алына. Авыл исеме ике сүздән тора. Аю һәм Кидергән. Рус теленә турыдан-туры тәрҗемә итсәк, Аполлонный медведь дип килеп чыга. Кызык, ни өчен соң аюны көйдергәннәр? Бу урында авыл оешу турында риваяткә тукталып үтәсе килә. Бигеш һәм Мәмәт исемле бабалар Ширмешән елгасының исемсез бер кушылдык буена кара урман эченә нигез кырганнар. Йөзәр еллы карт имәннәрне аударып, ышны ачып, игенчелек белән көн итә башлаганнар. Билгеле, кеше аягы басмаган куе урман эчендә кыргый җәнлекләр, аю бүреләр дә күп булган. Аюларның берсе Мәмәт бабаның умарталыгына ияләнгән. Ул һәр килүендә берәр умарта аясына һөҗүм итеп балын ашап китә икән. Мәмәт бабаның карчыгы Гөлнар аби бу бәләдән котылу өчен бер хәйлә уйлап тапкан. Буш умарта аясына бал сылаган һәм шуны тирә күршеләр булышлыгы белән кыры салам өеме эченә урнаштырып куйган. Умарталыкка ияләшкән әлеге аю төнлә белән бал исен сизеп салам өеме астына кергән. Шуны гына көтеп торган кешеләр аюның кергән урынын томалап өемгә ут төрткәннәр. Аю ялкын эчендә көеп, пешеп, харап була язган һәм көч-хәл белән генә бәләдән котылып үкерә-үкерә качып киткән. Шуннан соң инде аю умарталыкка якын да килмәгән. Бу хәбәр әлбәттә тиз арада бөтен тирә күрше авылларга таралып өлгергән. Авыл кешеләренең ничек итеп аюны көйдергәнлеген кызыклы бер әкият итеп сөйләп йөргәннәр. Шушы вакыйгадан соң Мәмәт бабалар нигез кырган бу трак урынны аюны көйдергән авыл, ә соңрак исә аю көйдергән дип атап йөртә башлаганнар. Кайбер авыл исемнәренең татарча яңгырашларына аптырап калсак, икенчеләрнең тәрҗемәләре гаҗәпләндерә. Авылларның русчадан татарчага яки татарчадан русчага тәрҗемәсе чыннан да еш кына уйга калдыра. Казанга терәлеп диярлек урнашкан авылларның берсе Лаеш районындагы Хәербине телгә алып үтик. Татарча хәрефен русча ага әйләндерсәң дә җиткән кебек. Тик монда тәрҗемәчеләрнең осталыгына шак катырга гына кала. Хәерби Хәербига түгел, Кирбига әйләнгән. Риваятләр буенча авыл исеме Хәер, садака, милостыня, подаяние сүзеннән килеп чыккан. Авылда сәүдәгәрләр күп яшәгән һәм эшләре яхшы уңышлы барсын өчен алар садака биргәннәр. Ә кайбер мәгълүматларга караганда авыл башлыгы итеп Хәйретдин би билгеләнгән булган. Авылны башта аның хөрмәтенә Хәйретдин би дип, ә соңрак исә Хәер би дип атый башлаганнар. Питрәштән 5 кенә чакрым ераклыкта урнашкан Күн авылында телгә алып үтәсе килә. Авылның русча исеме Конь. Кызык, күннән атка ничек әйләнгән соң ул? Сәбәбе бигъади дип аңлаталар. Татар исемнәрен рус теркәүчеләре төрлечә язып бозганнар. Күн дә шундый ялгыш теркәүгә дучар булган дигән фикер бар. Филология фәннәре докторы профессор Гомәр Саттаров Күн авылын хәзерге Татарстан территориясендә иң борынгыларның берсе дип санарга була дигән. Авылның исеме борынгы төрек кабиләсе хуннардан барлыкка килгән имеш. Моның турында 1970 елларда авторитет булган СССРның фәнни журналы Совет тюркологиясе дә язган булган. Кайберәүләр исә Күн авылы сүзен авылга нигез салучы Күнибәк белән бәйли. Ә бит бу исем Идегәй дастанында да очрый. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Авылларыбыз чәчәк атсын, халкыбыз матур, бәхетле яшәсен. Тапшыруыбызның киләсе чыгарылышларында кызыклы авыл атамалары турында сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Мин Гөлүсә Сынгатуллина, сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешергә язсын.